Ey ул көннәр, йөрәк бәгырьләрне өзде инде, өзде гомергә. Бу йөрәкләр ничек түзде икән, калмаенча кара күмергә. Сугыш, нинди шомлы һәм авыр сүз бит бу. Ничә миллион кешенең гомерен өзгән, күпме баланы ятим иткән, аналарны тол калдырган сугыш. Меңәрләгән шәһәрләрне җимерде, җир йөзендә гөрләп торган авылларны юкка чыгарды. Шау чәчәккә күмелгән йортларны яндырып, килгә әйләндерде. Онытырлык түгел, онытырга хакыбыз юк. Сугыш һәм тыл ветераннары белән берлектә сугыш чоры балалары да инде 80нче дистәсен тутырды. Алар да ул вакыйгаларны авыр сулап, күз яшьләре аркылы искә ала. Тапшыруыбыз герое Фаил Мустафа улы Мөхәммәтов. Аның язмышына да кагыла бөек ватан сугышы. Яу кырында ил азатлыгы өчен көрәштә Фаил аганың әткәсе башын салды. Нибары 6 яшьлек кенә булган Фаил Мустафа улы үзенең истә калган кичерешләре, зур югалтулары, бала чагының нинди авыр чакка туры килүе хакында үзе сөйләде. Сугыш башланган көнне, икенче көнендә әткәйне Мытыйска, Яркей Мытыйсына чакырып алдылар военкоматка. Военкоматта да шунда булгандыр инде, мин ныклап белмәйм аларын. Икенче көнне, шул көнне мушакырда кергәндә әткәй, икенче көнне ертүк киткән, әнкәй белән икесе әнкәй инде, ата киткән. Алар 20ләп машина Яркей Мытыйсыннан сугышка киткәннәр. Без шул Портәтәйләрдә яшәй тордык, яшәп киттек. Икене. Төрлөштә Портәтәй белән малада әдерлек апчып битәдер. Көлтә вакытларында, убырка вакытларында әнкәй от белән көлтә ташыдыр, шунда урак уралары, аңа ярдәмгә бара торган инде. Мин шәй илткән була торган идем әнкәйгә. Ашарга он фәлән дигән нәрсәкә юк иде. Шул вакытта шәйнүк белән шәйнүк сымагай бер инде ул шәй илткәсендә шуннан әнкәй шуны барсы да бүтән халыкта шулай инде. Шуның сымак нигә шәйнүккә арышны уып саладыр иде. Да мин шуны тутып шәй илткән булам да шуны алып кайтып китәм. Шуннан кайткач, ни тегермәне бар, шулай әйләндереп бизә торган. Улар базга төшереп куеп, шул базда гына шуны онытып, умача сала торганнар инде. Ул елларда бер кешенең дә юк иде, бүтән кешеләр бер төрле. Шул бәрәңге саккал инде безне. Сыер бәрәңге. Яз көне кәрҗәмә ала торганнар иде. Бездә ашайлар иде. Кәрҗәмәне кыймак итеп пешерәләр иде. Әткәсенә килгәндә Мустафа аганың кайгылы хәбәре гаиләсенең ишеген 1943 елда кага. Әткәй инде дак. Нитмәде әткәй турында. Ул шул сугышка киткәч, берничә хаты килгән иде, әнкәй сөйләве буенча, мин ныклап белмәйм дә. Ул вакытта укып та белмәгәнмендер инде. Бер сугышка кереп яраланып, госпитальгә эләкте, диде инде әнкәй. Шуннан соң госпитальдан башта килгән хатларында Үч бишмаклы хатын хәтерләйм инде дәрәк килгәннәрен. Шунда сугышта инде үземнең машина белән конфет ташыйбыз дип әйтеп язган дип, конфеты шул пүләдер инде ул дип әйтеп гәннәр хәтердә калган бераз башта. Шуннан сугыштан чыккачтан җиңел машина белән командир йөрткән ул. Шуннан соң 43 елларда башларында кара кагазы килгән инде әткәйнең.
Мәктәпне тамамлаган Фаил 1952 елда хезмәт юлын авылда хуҗалыкта башлый. Бер ел дәвамында колхозда төрле эшләргә катнашса, 1953-1961 елларда Кызыл Октябрь авылында авыл китапханәсе мөдире булып эшли. Шул дәвердә 1958 елда 5-6 участок авылы солуы Фәсиха Галимҗан кызы белән гаилә учагы тергезәләр. Яшь гаиләне ямләп 1960 елда кызлары Рәсимә якты дөньяга аваз сала. 61 елда мен институтка киттем. Авыл хуҗалыгы, ветеринария факультетына китеп, 66 елда аны бетеп, институтны Илеш районына ветеринарий станцияга кайтып, врач-терапевт должностына урнаштырдылар. 1968 елның октябреннән Фаил Мостафа улы район советы башкарма комитетының авыл хуҗалыгы идарәсенең баш ветеринария табибы булып эшли. КПСС агзасы була. Авыл хуҗалыгы өлкәсендәге казанышлары өчен 1993 елда ат казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә аңа. Менә мин шул 66 елны кайттым. 2000 елны пенсияга чыктым. Шул 34 ел ветеринарный эшнең 30 елын главный ветерач булып эшләдем. Мөхәммәтовлар гаиләсендә кыз һәм ул тәрбияләнеп үсә. Буй җитә. Алар икесе дә медицина өлкәсен сайлый. Рәсимә Фаил кызы район үзәк дәваханәсендә балалар табибы булса, Шамил Фаил улы табиб-гинеколог, югары яркәйдәге сәламәтлек медицина үзәге директоры. Икесе дә гаиләле балалар тәрбиялиләр. Ветеран труба. Күмешләнде эшләдек. Кызганычка каршы елдан-ел сугыш һәм тыл ветераннары, сугыш чоры балалары кими бара. Сугыш чорында балалар ничек яшәгән икән дигән сорауга җавап алдык без бүген Фаил агадан. Сугыш сүзен ишетүгә күз алдына безнең бәхеткә явызларча кул сузган дәһшәтле көннәр килеп баса, балам, диде ул. Әти дип әйтергә тилмерткән балачагыбыз, киләчәккә өмет хыялларыбызны җимергән көннәр килеп баса шул. Безнең инде тормыш язылган китап төсле генә тарихта калып бара. Безнең дәвам ул балалар. Илләр тыныч булсын иде, башка кабатланмасын сугыш дип тамамлады сүзен ветеран. Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.